Караметтин. Амбар алдындағы бұдайны бұрук түйетме, колхозшыларға ол. Шуны тезірек кішілеп бітір алмадыңыз. Нешли соғанда сіздің бұл қалсериядағы кішілеріңіз? Bir atın әлік айттым, есәпләгіз, исімлік шығарығыз дейді. Исімлік көптен әзір. Көбісі вақыт жоқ деп италаның, алмелар. Бигерәк механизаторлар. Механизаторларны амбарға тотыр, өзің білесің. Андар табағында шешіліп ятмасын. Аңа қызығушылар көп болыр қазір. Ярый. Шулар белән мәшгуль булырмын инде мин бүген. Әгәр тегеләр үчегеп тагын килсәләр, бош китмәсеннәр өчен генә кергәч тә, уң яктагы кешелдән тиярсез, ярыймы? 10 машина буламанда 8ме? Җитмәгәнне. 1500 центнерга тулай инде. Мин киттем. Кайчан кайтуым билгесез. Бүген кайда басуда? Нишли салам идере, җир сөрдерә, тар урдыра, вакытына карап кешесенә кара. Дамир, киттек. Рама Ибраһимович, кара. Zaman abzey, машиналар келгәндә мин дә моннан таярмын. Син үзең шоферларга гына шул күрсәткән иемнән тиятырсың, яме? 5-6 ек булыр ул, шуннан артмас. Сиңа полный право, Zaman абзей. Сөйләштергән бул, вопрос бер, көлдер шунда, кәмитлән. Аңарчы Зиннур белән без килгән кешегә ашлык җибәрә торабыз. Бар Зиннур, син келәтләр янына баратыр, гырны шунда килә. Ашлыкка килүчеләр шунда бар. Яме Zaman абзый. Алла сиңа тилаш кышыгына бирсен инде. Тилаш кышыгына бирсен. Карале. Караметтин. Бу үзләре салам иргә чыгалмаган кешеләр саламны кайралалар. Офсидан бүләшәк, офсидан. Һәркемнең үз җиганы үзенә түгел менә. Юк, мал башыннан. Zaman абзый, гәр. Китәне кара, баракалла. Тегеләр килеп тә, җитләр ахыры. Тем Zaman абзый. Райком машиналары. Burayı taşıyabiliriz bizden. Andır tabağı mınasısında, hikmetler mınasısında uçene. İsәміз иптәшләр. Исәнмесез. Шәймиев сезнең яңа секретарьгыз. Карам Фахриддинов, колхозның баш бухгалтеры. Zaman babam булырбыз без. Ягъни мәсәлән дөнья куыша. Нишләп йөрисез монда, бабай? Баракалла. Менә тәрәтигә кадагый. Zaman карт эшләп йөри дибени. Шуны да белмәс кешеләр бар икән әле бу дөньяда. Бабай, сез дөрес аңламадыгыз ахрысы. Минем сорауны. Мин хәзер нишлисез димәкче идем. Аңгыра шалканга әйләнгән инде баш дигән иптәш начальник. Гаепләмәссең. Аннары кайсы ничек сөйләшкәнен ничек шәйләп бетерәсең бу начальникларның. Уборка башларына мәкәп килә дисәң начальник килә, кем килә дисәң вәкил килә, көнгәчәр килә, дүртәр килә. Барсының да авызы әпәй белән ачыла. Мин бер үзем попробуй барсының да уйлапмы сөйләшкәнен белергә. Рама Ибраһимович табасы иде, идәрәгездә юк. Кайда булыр ул? Иртәдән бері шалтыратам, җавап бирүче юк. Басулардадыр инде ул хәзер. Кайтарыгыз. Аны каян табасың? Бездән булмый ул эш. Партком секретаре кайда икән? Ана, җилгәргеч машинасы янында газет чыгарып йөри иде. Чакырыгыз. Кайсыгызлар анда? Ни? Җамиләттә. Яхя гайталы, бире килсен. Райкомнан килделәр. Нигә машиналарны кире бирдегез? Алар үзләре борылды, көтеп торасылар килмәде. Так. Кайсы кешелдән тиятез? Ана, капкадан кергәч тә уң яктагы кешелне күрәсезме? Калганнарына? Шуннан башка театр икмәк юк инде безнең. Анда нәрсәләр җилгәрәләр? Симәнә бодайы. Симәнә бодайы. Димәк, симәнә бодайы. İsәмсез иптәш Шәймиев, исәмсез иптәш Урмакаев. Исәнмесез? Сез чакырттыгызмы? Сез нәрсә, иптәш Курмашев? Инцидент чыгарасыз. Нинди инцидент? Рәшит Галиевич. Нигә ул килгән машиналарны төятмичә совхозга җибәрдегез? Төяттыгыз. 1000 ярым центнер. Калганын совхоздан төярләр дидегезме? Нинди совхоздан? Нәрсәне? Нәрсә диелгән иде сезгә? Бетте бит иптәш Шәймиев, бетте, соңгысын тияттек. Теге ием ул чыннан да Симәнә бодайы. Сез мине бүген дөньяга килгәнне беләсезме? Симәнә бодайы нигә колхозчыларга тиятәсез? Тиятмыйбыз. Кем тиятә? Ну-ка. Эй, бабай! Бабай, бире килегез әле. Килегез, курыкмагыз. Килегез, кил. Миңа сезнең икмәк кирәк, мин курыкмагыз. Не куркыйм? Үлчәп алган, халал икмәгем. Тиел туып тапкан. Каян тиядегез моны? Амбар буенда. Рәхмәт дөрес сүзегезгә. Барыгыз, китегез.
Барыңыз. Саботажниклар. Инцидент тудырушыларсыз. Республика масштабында ойлай білмейсіз. Үз туныңызды біркеніп ешейсіз. Ашлықның әр грамы үшін күрәш барғанда саяси суқырлы көрсетесіз. Иратып бітіргенler иркелеп, наслап. Ана, қадірлі қонақлар, келіп та жеттілер. Сен қарт аузымны шайлап ашық, ярай ма? Менің аузымның ашасы жоқ индан. Ол көптен ашық, міне, қара. Қалайса еуіптір, бабай. Zaman abzay. Ішті зорға жибермен кесегіз, машиналарını тиягіз, hem şunu demesine. Бар заман абзый, аш болмаса тиесінлер. Ек шу қыммешунда. Қая, нәрсе тиерге. Амбар олдыңна. Председатель өзі айтмыша ол кішілден тияу жоқ, сөйлешмеді. Райком кісілер айтып тұра бетінді сема. Аллахы тағала келкеде бермейм мен ол бұдайны. Қара сен аны тезгіне тиетейміш. Беріп мен ол кішілні. Өзі бізді капитаның ансы, халықны кішілатырап, әпәй. Сіздер сейіптас Құрмашев. Bir qartны жиға алмайсыз ма? Кетер заман абзый. Өзім аша. Яқырғыла келіп қара. Қаламшаға мініп бітір ауылға қара ол салам. Остамда өлсе бөлем, әммәләккен бұл кішілге түйдірмейм. Колхозчанықа, біздікі ол. Давай. Заман абзый. Кет, жақын білмі. Кет, Жетті тауыштанмағыз. Қалыға нәне ойлар. Мына нәрсе иптәш Құрмашев. Ayı. Либераллар біз. Либерализмнің айрыша ашлап тапшырышырында райком бюросының либерализмі партия үшін бек қимметке түші. Ашлық фронтында итсенен тудырушыларға, күреләтә саботаж жолына батушыларға выйғы бар. Дәулетке ашлық тапшырышырында КПСС райкомын көрсәтмәләр белән исәпләшмәгән һәм күреләтә саботаж жолына басқар үшін колхоз председателі Вилданов, партоешма секретары Құрмашев, бас бухгалтер Фахыр Киров иптәшләргә учет карточкасына язып, каты шелтәбләргә. Редактор, бүгін менә бу саботажниклар турында газетага мәкалә язарга һәм мәкаләнең башын саботажниклар дип атарга. Әй, саботажниклар! Так. Иптәш Құрмашев. Аңлайсыздар. Мұны бұлай қалдырып болмай. Составыңыз білән бюроға әзірләніңіз. Бұл түлкіні де ертіңіз. Zaman abzayны ма? Баш бухгалтерны. Көрсәтермен мен сізге бірінші секретар көзінен ешіп түтін жіберге екен. Артистлар. Кіріңіз. İsa'mız Raşat kardeş. Есенміз. Нинди жұмышыңыз бар менде? Меңа саботажниклар деген мақала yazarға дейілген еді. Мен ойладым да өзіңізге кеңес етерге болдым. Все-таки Вилданов депутат кіші бейді. Ник дәрсімсіз иптәш Шаймиев? Ойланып отырам. Соң? Менә шунда роботлар белән генә эшләсәң, кая барыр идең икән? Аңламадым. Мен әйтәм, мондый кешеләр ни өчен партия сафына керәләр? Алар партиягә нинди файда китерәләр? Алар үзләрен партия солдаты дип йөриләр. Җай чыккан сайын шул исем белән күкрәк сугалар. Инде картая төшкәч, шул исем белән персонал пенсия дәгъвалый башлыйлар. Бирми кара, цыганың үзенә чаклы җәүлә баралар. Шулай бит ул. Тиешлесе сабыр гына көтә. Аңа хакы бармы, юкмыга үзе дә инанмаган бер дистанциядан икенчесенә җан суга. Күбесе теләгенә дә ирешә. Юк. Алар партия солдаты түгел. Гафу итегез. Мақаланы саботажниклар дип атарган, әллә партия солдаты түгел дипме? Аларның һәр берсенең дөньяга үз карашы. Партия куйган бурычларны үтәүгә үзенең уйлары, планнары бар. Алар иҗат итәләр, хыялланалар. Вакыты белән гел уңга сулга тайпылсыннар, ләкин аларның үз башлары бар. Алар кайчак синең фикереңә каршы киләләр, бәхәсләшәләр, нервларыңны соңгы чиккә кадәр киерәләр. Әмма дөрестлек каршылыкларны җиңеп, бәхәсләр белән туа. Бәхәсләшер, көрәшер кешеләр роботлардан ай күпкә өстен.
Гафу итегез, Рашат Галиевич. Рамай Ибрахимовичның киреленүенең үз сәбәбе бар. 20 ел кышлаган председатель. Булай булгач, Рамай Ибрахимовичка мәдхия язарга кирәк. Ләкин районның гомуми күрсәткече аны борчымый. Менә шул. Бу инде икенче мәсьәлә. Местничество. Чөнки ул аңа турыдан-туры кагылмый. Именно. Я. Шуның өчен аны саботажник дип атарган. Миңа барыбер. Мактау булса мактау, тәнкыйть дисәгез, тәнкыйть. Беләсез нәрсә? Иптәшегездер. Ахырысы сез бик нык арыгансыз. Минем дә башым авыртып тора. Иң яхшысы барыгыз әле. Кайтып ял итегез. Иртәгә үк 1 майга китәсегез бар. Ә мәкаләне? Мәкаләне соңрак язарбыз. Ярый, алайса әйдәгез. Бергәләп безгә кайтабыз. Аргансыз да икән. Иптәшегез Сания ханым да бездә булырга тиеш. Нишли ул сездә? Минем хатым белән бик дусалар. Без генә һаман бер-беребезне аңлый алмыйбыз. Хатыннарыбыз тизрәк дуслашкан. Сезнең дә хатыныгыз мәктәптә эшлимени? Минем хатын почтада эшли, телефонистка. Шуннан? Менә шул. Телефонистка булып эшли. Бөтен телефон аның кулында. Сания белән аның нинди уртак интереслары булуы мөмкин? Нигә алай дисез, Рашат Галиевич? Минем хатым бик белемле кеше. Ул күпләрнең интересларын уртаклашалар. Ул хәтта сезнең эчендә борчыла. Кирәкми. Кирәкми сөйләмәгез. Рәхмәт сезгә. Барыгыз, кайтыгыз. Иптәшегезгә миннән сәлам әйтегез. Юкка борчылмасын. Сания ханым хәзер үк өйгә, Хәер үзенә барасын. Ярый, тыныч йокы сезгә. Мин монда йокларга җыенмыйм. Хәерле төн алайса. Хәерле юл. Шәймиевтің мый? Рашат Галиевич. Әйе, исәнміз. Вера Александровна, исәнме қадірлім? Не хәлләрің бар? Иеләшәсеңме инде яңа урыныңа? Булмый әле қадірлім. Хәзергә бик авыр. Сания ничек? Хәзер инде сөйләшмәйбез дә диярлек. Мин сине еш шалтыратуым белән борчымыйммы, Рашат? Бу нинди сорау, Вера Александровна? Мин синең шалтыратуларга шундый күнектем. Әле менә монда күчкәч, хәбәрең булмаганга шөбһә төшкән идем. Ни булды соң, Вера? Вера Александровна, син җылыйсың түгелме? Рашат Галиевич, мин бу арада гаять хафалы көннәргә дучар булдым. Кинәт кенә апам үлде. Серафим Александровнамы? Я нигә миңа хәбәр итмәде? Верочка барган булыр иде. Кайчан булды бу хәл? Кичә генә җирләдек әле. Үзем килеп чыгар төсле көткән идем. Эшләрем күптер инде. Менә Рашат, шулай япа-ялгыз торып калдым. Бер башыма 2 бүлмәле квартира. 2 бүлмәгә бер үзем. Бүлмәдә бушлык, күңелдә дә бушлык. Инде миңа нишләргә? Шушы авыр көннәрдә Казанга килеп чыксаң иде, Рашат. Хәзер генә булмас, шул кадерлем булмас. Эшнең иң тыгыз чагы. Кайчан киләсең соң? Әллә мин әйтәм, сезнең районга эшкә барасы барысын ташлап, сезнең больницада барыбер врачлар җитми бит. Синең авторитетыңа күләгә төшәр микән? Минем әле ул вариантны уйлаганым юк иде. Нидер уйлыйсы, хәл итәсе иде бит, Рашат. Бик тә ачык беләм. Син дә бит бәхетле түгел. Сания ул синең яратылмаган. Син тынычлан, Вера, тынычлан, көтик гомернең ахырын яшәмибез. Нидер эшләргә кирәк безгә, Рашат Галиевич. Ашыгыч. Һәр кеше дә шәхси тормышында бәхеткә омтылырга тиеш бит. Әлбәттә, Верочка, әлбәттә. Менә шул омтылыштан мәхрүм кебекбез. Бу турыда күп уйладым мин. Башка әллә нинди уйлар килә. Аларның эшенә чыгып булмас кебек тоела.
дәшмейсің. Рашид! Вера Александровна, мында миңа приемга кірерге ишік қағалар ақырысы. Аларны заткач, мен өзім сиңа шалтыратырмын. Зинһар гафу ит. Вера, ярыймы? Вера, Верочка, ишетәсеңме, Верочка? Hayırlı gün, Рашид Галиевич. Нәрсә, айға мінмегәннәрдер бит. Авызың белән кош тоткандай булгансың. Айға мінәсе юк. Җирдә дә әллә ни эшли икән әле безнең кешеләр. Рабай Ибраһимович утырткан бит безне төпсез калушка. Ничек? Әйтәм, аны графикны арттырып үтәдек дип лафырды. Нәрсә, әллә үтәмәгәнме? Үтәгән, бер кулы белән биргән, икенчесе белән алган. Районга кайткан бөтен комбикорманы үзе алып бетергән. 4-нче квартал исәбенә дә кергән хәтта. Үткән. Крестьянчы хәйләкәр аягын алдан киенеп куя белә. Ничего. Язын фураштырып килер. Статуправлениедә сөт турында белештеңме? Белештем. 6-5. Аз. Республикада 7-1. 7-1-гә төзәтсеннәр. Әйт. Баш санын Элеккечә бирсеннәр. Январга чаклы йөрәк әле. Ай, тутырып булырмы икән? Син бүгенге хәзер җавап бирә торган отчет турында кайгырт. Аңлыйм. Ләкин тагын шул 1 май колхозында хәлләр бурычы мине. Ничек? Нәрсә тагын? 1 май колхозы җитәкчеләренең позициясе миңа гомумән ошламый. Алар үзләренә файдага булгандагы нәрсәләргә яраталар. Өйрәнгәннәр. Аңлашылды. Сез хаклы. Күпме көч сораса да бу колхозның эшләре белән ныклап кызыксынырга вакыт. Саумысыз, Гумеров. Саумысыз, Рашид Галиевич. Сәлемсез. Сәлемсез, Тәжулмаға. Сәлемсез. Менә чакырмасагыз да килдек әле. Рамай абый белән ревизор май заводы төзелешенә китте. Ну, Сезне шунда килә диделәр. монда ни хәлләр? Менә 40 баш халмагор таналар алып кайттык. Шуларны урнаштыра идек. Ничә яшьлекләр? Яшьтә 2 айлыклар. Бер ферманы халмагор, икенчесен бестуж итәбез. Икесендә кушкач ит тә, сөт тә була. Амбулаториягә ашап үткән идек. Анда буазлыклары соңгы көнгә җиткән сыерлар гына акырысы. Соң амбулатория булгач шулай инде. Бура кебек ишелеп торган сыерлар янында кичкенә гәүдәле бүлтер кебекләр дә бар икән. Алары Рашид Галиевич эксперимент инде. Ягъни, Безнең принцип ана тирлекнең берсеннән дә үрчим алмый калмаска. Начармы, яхшымы барыбер алырга. Кара син әнә. Гомуми җыелышта кабул ителде бу карар. Яшереп эшләгән эш түгел. ә сез бит фәкать яхшы тукым өчен генә көрәшүче колхоз. Алай мәгез, Рашид Галиевич. Билгеле, мондыйлардан без сөт көтмибез. Шушы юк кына тона ел ярым эчендә артык асрау исәбенә безгә кимендә 4-5 сөтнар итлек рәт чыгара. Алай. Сезнең бу сыерларның баш саны үтәләме соң? Шул бүлтерекләргә кертсәң үтәлә. Ләкин без аларны кертмибез. Райком кушсадамы? Кая монда логика? Иптәш Гумеров. Бызаулаган ишалар. Димәк сыер, димәк факт. Бу номер үтми. Бызау туа икән, алар исәптә булырга тиеш. Барып җитәме? Юк шул. Барып җитми. Мин үз позициямны югары органнарга хәбәр итмичә булдыра алмыйм. Ялгышам икән сезнең алда чын күңелемнән гафу үтенермен. Ләкин артык булай эшләп булмый. Рәхим итегез, иптәш Гумеров. Бездә һәр партия члены өчен тула демократия. Рашид Галиевич, сәлам сабакташ. Илгиз Шәйхович. Нинди җилләр белән дустым, каян булай? Без шалтыратам, сине идә юк диләр. Казаннан әлбәттә. Кич әлбәттә киңәшмәдә булдык. Бүген Минзәлә зонасында булырга тиешбез. Үзеңдә ни хәлләрсең? Мин бик шат, Илгиз. Бик шат. Мөмкин булса,
ничек те жайла. Кетме бүгін мензелеге. Үтінем сен. Болмай, Рашат, хабар етілген күтелер. Кеңешме? Менің шатлық шулай қысқа ғымырлы болып шығамын. Білмейм шол, Рашат. Әлі не үшін кіруімні білсең, ай, шатланырсың мекен? Мыңа қадар сен меңа шатлықлы хабарларыңа кетірейдің. Бүгін міне традицияны бұзарға торы келе. Алай созма Илгиз, не бар? Әйт. Әлі көшірерге деген сөз бар ма? Хабар, Рашат. Үпкәләмә. Дуслығыбыз мені дұрысын әйтергә мәжбүр итә. Сенің істен ЦК-ға жалобы бар. Хатның іштәлігін біле алмадым. ЦК вәкилі білән обкомнан комиссия келешек. Шамала, итәкләріңні жиыбырақ тұр. Нәрсе шамала мен? Менде гүнахым бар. Гүнах қылған кіші өз гүнахын көбірек біледі, Рашат. Мен сеңа ситуацияны аңлаттым. Жалобы тегілай болайғына yazылмағандыр. Дәлелләп, шандырлы етіп жазылғандыр. Ялғышларыңны иске түшіріп, намысың алдында жауап әзірләп қой. Іш бойынша нинди ялғышлар жібердің, мораль яқтан ничегрәк, қайсы көбірек, қайсы баса түші. Ғайыбым болса да бар, сводкалар бергенде қайбір корректуралар кіртудегіні. Мұны Райстат мүдеріне біле? Оның білен әлбәтті сөйлеші болашақ. Әлі комиссия келгенше барысында туздырға ма? Кімдеріне барысында? Райстат мүдерін Урмақаев қысты. Отчетларыны да ұл түзәт түрді. Урмақаев біле біздің икебіз арасында болған сөйлешуіне башқа бюрочелінлер білмей. Қолы білән ішлеген, еңі біле көтерсін. Аның гынахлары бір ұл ғына түгел. Мен мұнда ішли башлауға мені Вильданов білән бәріліштіру үшін нендеген әшлерге бармады ол. Менің тәжірибесіздіктен файдаланып, нелергіне спровоцировать етмеді. Райком бюросы бары бір бұл халға түзіп тұрмайышақ. Урмақаев көзінің кескен сөзін әйтеші келі. Сен негәдір бек қызасың, Рашат. Әлі бүгінгі қалдырасың. Сүрелерек түшкеш, ақыл білән текшіру хайырлерек болмасын. Мен енді бұл халға көп түздім. Шегенерге орын қалмады. Текшіріңіз. Партия жазасы беріңіз, ләкин башқасына қағылмағыз. Ол сіздің вазифаға кірмей. Гумеров. Міне кім yazған болырға дейі жанрыны. Бірінші майның зоотехнигі. Мәсәлә кім язуда түгел. Не язуда? Оның іштәлігінде, Рашат Галиевич. Артық қафаланма. Комиссияны күт. Сания қойттың ма? Қайтырға қошқансың бет. Нешексің қалың, Сания? Кеша ауырып кеткенсің бұлай. Рахмет, Рашат. Қазір ебет. Әйді кухняға шық. Рәтлі башағаның да жоқтыр енді сенің. Пилмен пішірдім. Шынлап ма? Мұны рахмет. Әйтен бет менің Сания хатасын бір аңлайышақ, һәм біз яңа тұрмыш башлайышақпыз деп. Рашат абай, оша енді. Анан соң сөз бар. Сөз? Нендей сөз ол? Аша меше айтмайм. Нәрсе бар, Сания? Қызғанам. Шын көңілімнен жәлі мен сізні, Рашат абай. Әйбет кішісіз. Менің үшін айырушы. Ләкин не ішлемсің? Сания зинһар керек түгел, бүгін түгел әйтмәгіз. Нервлар шунды киерілген күн бүгін. Әллә не әйтіп ташлауым бар. Неше еллар түзгенне түз бүгін. Мен де қал үстінде тұрам. Еш юғында бюродан соң сөйлешербіз. Үйде қунасыңдыр бейт. Үйде қунам. Бегебет. Мен бюроны нешікті тиіс тұтарға тұршырмын.
Иптәшләр, безнең кайбер иптәшләр, бюро членнары, үз постларыннан файдаланып, партия һәм дәүләт алдында күз буяучылык белән шөгыльләнә. Авыл хуҗалыгы белән идарә итүдә баш-баштаклыкка юл куя башладылар. Сүз иптәш Урмакаев турында бара. Исегездәдер. Кошчылык фермаларын специаллаштыруның инициаторы кем булды? Ул. Кошчылык фермаларын кем битерде? Ул. Хөрмәтле иптәш Урмакаев. Рөхсәт итегез. Ашыкмагыз. Сезгә сүз бирибез әле. Сөйләр җавабын бирерлек нәрсәләрегез җитәрлек. Район статистикасы мөдире белән сөйләшүдән шул ачыкланды. Ул үзе дә белә. Иптәш Урмакаев бездә сыерларның баш санын шул кадәр бута бетергән. Хәзер кайсы колхозда ничә баш сыер барын, аны кына ачыклап та булмый. Аның ачык мисалы менә 1 май колхозында. Рамай Ибраһимович иптәш Гумеровлар әнә шуны дәлилләү өчен китерелделәр бюрога. Менә Гадис Рәшат Галиевич, аңлагансыз бит. Мин сезне аңлап бетермәгәнмен. Әйе, сез гаепле түгел икән монда. Утыр әле Хәнүс. Сиңа сүз бирелмәде. Миңа сүз кирәкми. Тик шунысы, Рәшат Галиевич, сезгә уңайлы момент җиткәнче шын гаепне ачканчы түзеп көтеп ятмаска кирәк иде. Бетте. Аннары күп колхозларның кышка соламсыз калуларында да Урмакаев беренче булып җавап бирергә тиеш. Барлык хуҗалык эшләрен дөрес оештыру аңа йөкләтелгән. Райком бюросы тарафыннан аңа кайчан терлекләрне соламсыз калдырга дип күрсәтмә бирелгәне бар. Бу да аңлашыла. Туңга сүрүне алдан бетерергә премия алырга кирәк дип төшкән. Инде килеп җавапсызлык һәм күз буяучылыкның чын өлгесе. Рамай Ибраһимович, сез кичә ни өчен уҗым тукландырудан баш тарттыгыз? Иртә файдасы юк. Табигый көтүлекне тукландырырга була бит. 35 гектар өчен самолет чакыртып булмый, иптәш Урмакаев. Аны без үзебез дә җиңәбез. Утырыгыз, иптәш Билдар. Кирәк вакытта ярдәм итсәгез икәнсез. Басуларда кар ястык калынлыгы килеш, беркем белән киңәшмичә, иптәш Урмакаев самолетлар чакырта һәм миңа беләсезме, нинди тәкъдим ясый. Простой торган өчен каян акча алып түлисең? Колхозларда тукландыра торсыннар, файдасы тими калмаса әле дип, колхозчы маңгай тире белән тапкан сумнарны кар суы белән агызырга тәкъдим ясый. Бу бит күрә торып кырткычлыкка бару. Җитәкчелектәге мондый хәлгә бюро членнары аек күз белән карарга һәм иптәш Урмакаевның бу җинаятларына, җинаятларына партиячел принцип белән килергә тиешләр. Хәзер минемчә иптәш Урмакаевның үзен тыңларга кирәк. Ничектер көтелмәгән удар булды бит әле бу миңа. Рәшат Галиевич сөйләгәнчә, иптәшләр, барысы да дөрес. Ул кимчелекләрдә әлбәттә минем гаебем зур, ләкин шуны да әйтми булмый. Аларның барысы да Рәшат Галиевич белән һәм бюро членнарының күбесе белән киңәшеп эшләнде. Самолет чакыртудан башкасы. Анысына башым аягым белән мин гаепле. Министрлыктан бик үтенгәч, эшсез торалар бит. Сезнең колхозлар экономик яктан нык тигәч риза булдым. Башкаларны, башка кимчелекләрне мин үз өстемә генә ала да таный алмыйм бигайбә. Партия конкрет, персональ җаваплылык сорый башлагач, куак артына пысмакчы буласызмы? Барып чыкмас. Үтмәс бу номер. Иптәш Гумеров, теге тоналарны сыерга кертеп кем рәсмиләштерде? Авыл хуҗалыгы идарәсе. Утырыгыз. Ишетәсезме, иптәш Урмакаев? Мин фактлар белән, җанлы кешеләр, шаһидлар белән сөйлим. Район статистика мөдирен һәр отчет биргән сайын тинтерәтүче кем? Сез. Соң иптәш Шәймиев, бу эшне үз кулыгызга алыгыз дип сез куштыгыз бит моны. Якын сүз ала. Кемдә нинди тәкъдимнәр бар? Нәрсә?
Әллә иптәш Урмакаевның җинаятлары берегезгә дә барып җитмәдеме? Ул вакытта мин яңадан исегезгә төшерәм. Мөмкинме? Рәхим итегез. Кадерле бюрочылар. Мин Рашат Галеевичнең иптәш Урмакаев турындагы бу информациясын тыңлаганнан соң гаҗәпкә калдым. Кисәңдә партия билеты йөрткән килеш, ничек шушынды юлга басарга мөмкин? Бу бит Рашат Галеевич әйткәнчә җинаят. Сез тәкъдимегезне әйтмәдегез. Минем тәкъдимем шул. Мәсьәлә бик җитди. Моны тиешле органнарга җиткерүне секретариатка йөкләргә кирәк. Мин бу мәсьәләне тиешенчә хәзерләнгән дип тапмыйм. Урмакаев шул хәтле җинаятлар эшләгән икән. Аны җентекләп, авторитетлы комиссия белән тикшерергә, нәтиҗәләрен аннан соңына бюрога китергә кирәк. Сезгә җиткерергә истә чыккан. Комиссиянең иң авторитетлысы киләчәк. Ах, менә ничек. Бүген обкомнан шалтыраттылар. Шунлыктан комиссия килгәнче безгә радикаль чаралар күрергә кирәк. Шул комиссия нәтиҗәләре безнең өчен ышанычлы нигез булачак. Дөрес, шомартулар, күз буяулар бар. Аңа бер Урмакаев кына җавап бирмәс. Барыбызга да, менә бу өстәл янында утыручыларга бергә җавап бирергә туры килер. Шештә бер тула һәм тишелә. Михаил Федорович Маклаков киткәннән соң организмга вируслар үтеп кергәнен сизендек. Ләкин вакытында профилактик чаралар күрмәдек. Мин дә шулай дип әйтергә теләгән идем. Иптәшләр, четерекле мәсьәлә тикшерәбез. Минем тәкъдимем шул. Күз буяучылык белән шөгыльләнгәне һәм район масштабындагы хуҗалык мәсьәләләрен КПСС райкомы бюросын әйләнеп үтеп, үз башына гына хәл иткәне өчен район советы башкарма комитетының авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы иптәш Урмакаевка учет карточкасына язып, Zakladın. Buyuru buldu. Iya. Tağın üst təqdimini uzdıraldın mısın? Bu sırağın нәрсе аңлады, Соня? Былай ғына. Ғадәттә, бюро отырышынан қанағатланып қайта тұрған едің. Яндырар утны. Абай, не болды Рашат абай? Yüzün қағаз тісілі ағарған. Болмас. Әнә қарайлы, бұлай ұқ болғаны жоқ еді бет. Йөрәк шаярта. Нервлар бернигә дә ярамый хәзер. Каян берәр дару юкмы шунда? Иң яхшы дару дип биргәннәр иде аптекада. Шушы флаконы 6 сум 30 тиен тора. Полиска йөрәк авырыннан. Рәхмәт. Аз гына ятып торганда ит. Шуннан да тәсире тиз ахыры. Йөрәк тибеше сизелеп нормальләшә сыман. Сәгать ничәлә? Озак утырылган икән. Син нәрсә? Шишенмәгәнсең дә йокларга вакыт. Biraz тынычландыңмы инде, Рашат? Ярыйсы хәзер. Рәхмәт даруың өчен. Сөйләшергә кирәк безгә, Рашат абый. Ни турында, Соня? Соң бит инде йоклыйк. Юк, Рашат. Бүгеннән калдырырга ярамый. Ни булды сиңа, Соня? Син мине гафу ит, Рашат. Син миңа яхшылыктан башка бер нәрсә дә эшләмәдең. Амин. Ни булды, Соня? Ни булды? Соня. Мин сине
нешік те яратырмын. Өзімні қойшам болса, көндірірмін деп ойладым. Енді міне, неше жылдар өтті, болмады. Ғафу ет мені. Мен сеңа бақытты, семья шатлығы да кетірмедім. Кетіре алыр кібікті тоймейм. Кетем мен, Рәшәт, бүтінлейге. Мен де бит 35 яшқа жеттім енді. 2 жылдан енді сын болашақ. Мен де өз бақытымны табайым. Ikimizning birimiz baxtli bo'laylik ishmasam. Qayerga ketasың, Sonya? Sho'llig'i. Kim bilan? Tigi. Bizning rayonda ishlaganda komsomol sekretari Rahimov bor edi bit ali. Meni Sinondan. Ay. Ул финансовый институт бітірді. Аны қазір Шалдыға жіберілер. Шуның білен кетем. Ул береді мені алырға келген. Ертең кетеміз. Sonya, сен не сөйлегеніңді білесіңме? Бик ауыр вақытта ташлайсың бит сен мені, Соня. Бик ауыр моментта айырып алдың сен мені, Рәшәт абый. Соня, ешігінде бір айға түзесейді. Рәшәт абыйым, бақырым, артық өкітлеме мені, болмай. Яштан өксейдім мен Рахимовны, енді қал етілген. Ақылды бет сен. Ішің, ершің бойынша да ұлы кіші. Бақыт кіна тілесін бізге. Мен де бақыт тілейм. Сен де бұлай қаңқырып еруіңні ташыла. Дүния болғаш, айырылышу, яңадан үйленулер бар. Олар ағаш башынан ермей, әдәм башынан ерей. Мен кету білән, Вераң білән қошыл. Ярата ол сені. Ярата, Рәшәт. Сүліп ярата. Ход алыштық біз аның білән. Кең көңілді, ұлы жанды қатын ұлы. Сағат нешеде кетесіз? Ертөк. Неше сағат тұрасың бар әлі менің білән? Сен бір шылма, Рәшәт абай. Мен Вераны да шақырттым. Олы мұнда? Қайда? Гостиницада. Соня, сен кішімі? Неге бүтін ауырлықны бірге үйесің? Ізгәш бары шулай ғына әзірге, Рәшәт абай. Неге үмітлендіріп тұрырға? Сен хақлы. Рәшәт абай! Рәшәт абай! Несің бұл? Рәшәт абай! Тыныштан қазір. Больница. Ашқыш ярдәм жіберіңіздіңлар. Рәшәт Галеевич Шаймиев жүрегін тұтып йығылды. Ай-ай-ай!
Birinci klassıda tırkıyor başlanan. Birinci reisden bugünlere şuşularını birinci klassıda tırkıyor başlanan. Tatarstan uykuşkuna şuşularını. Bey, Hanu, sen tügülmesen bu. Ramay abi. İsen mi? Sağ selamet mi? Sağ ol. Sen sağ kaytığın bilen. Sağ mı, selamet mi? Ya, ne haller varsın, ha? Raşat Gali iş turunda işitkensizdir indi. Ay, yani, Moskov'da şakta işittim. Maklakov aytdı. Ol da siyaz delegat idi. Birinci sekreter kimsin hazır? Verash Pavay. Maklakov dürüst aytgan ekan. Bek shap. Shunday kishi kerak edi bizning rayonga. Maklakovdan so'ng shunday kishi. Rayonni, kishilarni bilgan kishi. Sen ketkeçte komissiya keldi. Menim davutlar barысы da dürüst deb topildilar. Urmakayevni shidilar. Varash burunna kim taqdim etdilar? Улырын буш туралы. Sizni күтәләр дип ишеттем. Yo'q. Menim qanotlar anda ko'tarilirlik tug'ri endi hozir. Ana. Rashad Xaliyevich o'z buyukligini topa olmadi. Buyuklikka minib bular, lakin qanotlarimiz naqmi. Tolmaslarmalar. Bularni yerda shaqtau sinab ko'tarilirga kerak. Dürüst. Qanotlar talmasın. Qanotlar